Тапшыруның алдагы котлау сәламен біз Кабат Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Вилдан абый Сотников каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәниса апа. Улы Рафаэль, килене Гульмира, оныгы Рамзан. Кызы Юлия, кияве Рамил, оныгы Камилла, кода-кодагылары котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле без, гаилә нигезебезнең тоткасы да, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да син безнең. Синең эшчән, ныклы, көчле канатыңа сыенып, яшәвебез белән без бик бәхетле. Үз-үзеңне аямый, гаиләм диеп, балаларым, оныкларым диеп тырышуың тормышыбызга ышаныч, өмет, ям бирә. Тыныч хылкың, кешелекле булуың белән бүген гомереңнең алтын баскычына күтәрелдең. 60 яшенә төпле акыл һәм зирәклек туплаучы кешеләр күптер. Ә син безнең 25 яшьтә дә, 35-тә дә, 45-тә дә шундый ук акыллы, зирәк, үрнәк гаилә башлыгы булдың. Безнең өчен яшәвең, барлыгың өчен мең рәхмәт сиңа. Аеруча кеше авыр вакытларда сынала диләр. Менә син дә үз мәхәббәт, хөрмәтеңне миңа карата дәлилләп, авырап киткәч, янымнан бер китмичә баладай карап күрсәттең. Үз вакытында сине җан юлдашым итеп сайлавыма тагын да куандым шулчак. Сабырлыгың, мәрхәмәтлелегең меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Алдагы көндә дә тормышыбыз бөтен, түгәрәк, ышык булып, тигезлектә, сәламәт булып, балалар, оныклар игелегенә куанып, хәерле, озын гомер кичерсәк иде. Бәхетебез һәр чак бүгенгедәй булса иде. Җирдә яшәү бәхет түгелмени? Исәнлегең булса җитәрлек. Оныкларың инде үсеп килә, исәпләсәң, исең китәрлек. Дөньяларда яшәү зур бәхет ул, кадерләрен белеп яшәсәк. Тормыш ваклыгыннан өстен булып, шөкер итеп гомер кичерсәк. Әтиебез гадел дә, чамалы килеш кырыс һәм таләпчән дә. Ул шундый булганга без шөкер бүгенге көндә илебез өчен кирәкле кешеләр булып үстек. Бүген инде синең үрнәгеңдә балаларың да әкренләп үсеп җитәләр. Олы ихтирамга, хөрмәткә лаек булган әтиебезгә саулык, сәламәтлек, әниебез белән тигезлектә, кайгы хәсрәт күрми, безнең өчен олы терәк һәм бик тә кирәк булып яшәвен телибез. Сиңа карап сокланабыз һәр чак. Күңелләрдә туа горурлык, тормыш дилбегәсен нык тотасың. Син күпләргә үрнәк булырлык. Гомерләрең озын булсын, әти, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син бик газиз һәм бик кадерле. Шул форсаттан файдаланып, кичә генә 1 апрель көнне үзенең туган көнен каршылаган, туганда якын булган күршебез Роза Рызеевнаны да котлап китер идек. Рәхмәт Аллаһы Тәгаләгә безнең тормышыбызда сине бар иткәнгә. Бар кылган яхшылыкларың меңе белән сиңа кайтсын. Изге йөрәгең тигез типсен, саулыгың какшамасын, бәла-хаза синең йортка юлны тапмасын. Күршең булса, шундый булсын, туганнан якынрак, язгы җилдән дә назлырак, кояштан ягымлырак. Гаиләбезнең олы дусты, таянычы, терәге, типсен якын күршебезнең мәңге-мәңге йөрәге. Хөрмәтле Вилдан абый, бар теләкләр чынга ашсын. Алда яңгыраган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Şərişin sulışını da sin bitirüşün, Söyülərinin şanlarına sin bitirüşün. Yüreğiminin yartı canı, yartısı sinden, Şan jalası köngülünün beləmən minden. Kullarına bir kuluma, birgə ömürgə, Turmuşlarının barma yolun, Kutik biz birgə.
Яши арта минем сиңа хисләрем. Минем өчен терәгемсин тормыш җилкәннән. Йөрәгемнең ярты җаным, яртысы синдән. Җан җылысы күңелеңнең беләмен миндән. Кулларыңны бир кулыма, бергә гомергә. Тормышларның барма юлын үтик без бергә. Таныштырды, кавыштырды безне мәхәббәт. Яннарымда булган өчен сиңа мең рәхмәт.